Август айы игенчеләребез өчен айрыша җаваплычыр. Барлык районнарда да урып җыю кампаниясын уңышлы үткәрү бурычы тора. Әйтик, Саба районында кырлардан икмәкнең әле шириге генә җыеп алынды. Бу көннәрдә төп көч язгы культураларга юнәлдерелгән. Бер үк вакытта печән, салам әзерләү дәвам итә. Киләсе язмабыз Саба районыннан. Күктәге болытлар игенченең эш графигын көйли. Һава торышы уңай торганда бөртеклеләрне югалтуларсыз җыеп алырга кирәк. Biz endi bu basını ikiye bölgen idik. Özümüzge kızıksını üçündegin 60 gektar mına irte sırıklarda çeştik. Tağın 40 gektarını indi soğurak. Soğurak çeşken bası mının kolğanı üçünde küpke yakşı bu жерге qaraganda. Кышны иркен чыгар өчен 30 мең центнер икмәк кирәк. Хуҗалык әлбәттә бу саннарны күпкә арттырып уңыш җыеп ала. Узган елгы 48 мең центнер азык запасы бүгенгә кадәр дә шактый сакланган әле. Соңгы көннәрнең яңгырлары туфракка яхшы үткән. Бөртеклеләрнең дымлылыгы да шуңа күрә шактый югары. Әмма кояш чыкканын көтәр чак түгел. Өстән явып тормаганда көннәрне бушка уздырып булмый диләр. Терлек азыгы әзерләү кампаниясында катнашучы һәр хезмәткәр дә алыштыргысыз. Илһам Әхмәтханов 7нче сыйныфта укыганда ук комбайнчы ярдәмчесе булып эшли башлый. Минем шушы бер техника менә, мин яз көне тотынабыз без. Кар бетүгә узымнар ниләрне күп еллыкларын тукландырырга, аннан соң чәчүгә кирип китәбез шуннан. Бу ашлык киптерү комплексы әлегә Татарстан Республикасында бердән-бер. Аны Барнаулда җитештерәләр. Зөфәр Мөхәммәтшин бу комбинацияны Россия күргәзмәсендә күреп кайтканнан соң үзендә булдыру уе белән яши башлый. Уйда булган менә шулай чынга аша. Хуҗалыкка аны кую 60 миллион сумга төшә. Барысы да үз керемнәре хисабына башкарыла. Штурман дип аталамның исеме. Быел bizga qish kuni qaytdi da endi bu yil biz ana qo'ydik endi. Yoz bo'yi bilan ishladik tagin. Gaz bilan ishli bu so'shildi. Big joyli endi. Биредә барысы да автоматлаштырылган. Шуңа игътибарны бер дә югалтырга ярамый. Эш барышы экраннарда чагылып бара. Саннар тәңгәллеген сакларга кирәк. Әлеге корылманың сәгатенә 50 тонна икмәк киптерү мөмкинлеге бар. Мондый егәрлеге белән ул кыр эшләренә һич тә тоткарлык тудырмый. Һәр кайткан йөк турыдан-туры бирегә бушатылып, тиз вакыт аралыгында 13% дымлылыкка кадәр киптерелеп складларга салына. Бүгенгә аның аша көзге культуралардан 6000 центнер бөртекле узган. Алия Галиуллина, Райля Галәуина, Ирек Солтанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы.